Ни разу зашить мои алмазы. Буду перекармливать. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнсез, сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сынгатуллина. Бүгенге тапшыру балалар әдәбияты, әдәбиятның балага йыгынтысы, телне саклау һәм үстерүдә балалар әдәбиятының өлеше хакында. Бер кайчан да кабатланмас балачак иле. Кеше гомерендәге серле, мавыктыргыч алан. Шул аланда әниләрнең йөрәк җылысы белән сугарылган бишек җырлары моңы. Беренче тапкыр әйтелгән әннә, әттә сүзләре, олы дөньяга атлап киткән тәүге адымнар. Ул аланда зур дулкынлану белән нәни кулларга алган беренче китап балалар китабы. Билгеле булганча, бала беренче чиратта гаиләдә тәрбияләнә. Биредә аның иң якын кешеләре, әти-әнисе, әби-бабасы һәм туганнары. Гаиләдә ул беренче тапкыр мәхәббәт, наз һәм тугрылык кебек төшенчәләр белән таныша. Аннары бакча, мәктәп, югары уку йортлары, коллектив, җәмгыятьтәге әйләнә-тирә белән үрелеп тормыш алга бара. Шушы этапларда шәхес формалашу чорында әдәби әсәрләр аша тәрбия алу иң мөһим этапларның берсе. Чөнки балалар һәм яшүсмерләр өчен матур әдәбият әсәре зур ярдәмче, тормыш маягы, туры юл күрсәтүче. Балалар әдәбияты шактый үзенчәлекле өлкә. Шуңа күрә формалашуыннан башлап бүгенге көнгә кадәр аның тирәсендә һәрвакыт бәхәсләр бара. Бик күпләр балалар өчен башкача язларга кирәклеген аңлый. Кайберәүләр исә гомуми закончалыкларны гына кабул итә. Балалар әдәбиятында төп игътибар рәсемнәрдә дип бәяләүчеләрдә, аның төп әһәмияте эчтәлек һәм тел стилдә дип караучылар да бар. Тагын балалар әдәбиятының спецификасын тема билгеле дигән караштан чыгып, әсәрләрдә уен, уку, балалар хезмәте яктыртылырга тиеш дип тә басым ясыйлар. Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты махсус проектлар редакциясе мөдире Айсылу Фарса Кызыгалиева белдерүенчә, бүгенге татар балалар әдәбиятында иң популяр жанр булып шигырь тора икән. Аннары әкиятләр бара, проза жанры саллы хезмәт, зур түземлек һәм җитди әзерлек сораганга 3нче баскычка калган. Әйтергә кирәк, басма китапларның аудио вариантлары да дөнья күрә. Аудиокитаплар баралар. 770 сәгать аудиокитап эленеп тора Татарстан китап нәшриятының сайтында. Һәм менә тагын шушы китапны күрсәтим инде. Менә бу китапка яздырылган әкиятебез безнең. Койрыксыз бака дигән әкият Рабит Батулланың. Ул шулай ук Татарстан китап нәшриятының аудиокитаплар бүлегендә эленеп тора. Анда бу гына түгел, анда Рабит Батулланың берничә әкияте, берничә әсәре. Балалар әдәбияты шактый аудиокитаплар арасында. Анда безнең шулук без белә торган дип әйтим инде. Габдулла Тукай 20нче гасыр башыннан, әйме, Фатих Әмирхан, алар белән бер рәттән исемнәре бүгенге укучыга бик яхшы таныш булмаган, советлар заманында югалыбрак торган Шәһит Әхмәдиев, Фәхрислам Агиев кебек язучыларыбыз да бар. 70нче, 80нче, 90нчы елларда иҗат иткәннәрдән 70-80 дип әйтергә кирәк. Ләбибә Ихсанова, аның прозасы бүгенге көнгә дә актуаль. Мәктәп укучыларының үзара мөнәсәбәтләре, тормышта үз юлын ничек табарга. Шулай ук Роза Хафизованың безнең әти-әниләр дип әйтергә кирәк инде укып үскән Кирлемән, Курай малай һәм Талсылу маҗаралары, кыска-кыска әкиятләре, андай әйберләр бар. Фәнис Яруллин бар. Балалар китабы ул тормыш сабаклары да, гүзәллек, гаделлек, мәрхәмәтлелек дәресләре дә. Балалар китабы ул якын дус, акыллы киңәшче дә, тугрылыклы иптәш, ышанычлы фикердәш дә. Балалар китабы ул вакытында чыккан якты кояш кебек, вакытында яуган шифалы яңгыр кебек, вакытында искән җылы җил кебек. Танылган балалар язучысы, күренекле шагыйрь Роберт Миңнуллин кеше тормышында балалар китабының әһәмиятле, кыйммәтле ролен әнә ничек матур итеп тасвирлый. Дөрестән дә китап кешене һәр чак яхшыга гына әндәүче, акыллы, тапкыр булырга киңәш бирүче, авыр вакытта югалып калмаска, нык ихтыярлы, батыр йөрәкле, әдәпле, әхлаклы булырга өйрәтүче тормыш дәреслеге ул. Балага әхлак тәрбиясе бирү тәрбиянең төп бурычы. Әхлак тәрбиясенең нигезендә сабыйны яхшылыкка өйрәтү, начар эшләрдән кисәтү ята. Әхлакый тәрбия иң беренче чиратта әлбәттә әдәбият аша бирелә. Шушы урында бу хакта кызыклы сюжет карап китик.
20 гасыр башында дәреслекләр, әлифба, төрле уку китаплары, календарлар белән бергә гомуми һәм махсус рәвештә кыз яки ир балаларын тәрбияләү, милли тәрбия бирү мәсьәләләрен яктырткан китапларның байтак булуы да күзгә ташлана. Мисалга, Ризаэттин Фәхретдиновның тәрбияле бала нәсихәт китаплары әнә шундыйлардан. Тагын Габдулла Тукай, Дәрдемәнд, Галимҗан Ибраһимов, Гаяз Исхакый, Фатих Әмирхан, Мәҗит Гафури кебек талантларның балалар әдәбиятына килүе исә алга таба икенче сәнгатьчә фикерләү юнәлешенең өстенлек алуына китерә. Моңарча яшәп килгән кыры үгет нәсихәт, дини дидактикага каршы көрәшнең башлануына этәргеч була. Айрым күзәтү, өйрәнүләрдән чыгып бәяләгәндә, гасыр башында балалар әдәбияты дини әхлакый характердагы дидактик, дөньяви, фәнни популяр, мәктәптә уку өчен махсус әдәби китаплар язу юнәлешендә үсә. Бүген Татарстан китап нәшрияты тарафыннан балалар әдәбияты өчен зур эшләр эшләнә. Кайсы әдипләрнең китапларын күпләп алалар дигән сорауга Айслы Фарсовны беренче итеп Роберт Миңнуллин атады. Тагын Абдулла Алишның әкиятләре актуальлеген бүген көндә югалтмый. Узган гасырның 70-80 елларында иҗат иткән авторлар Җавад Тәрҗеманов, Җәүдәт Тәрҗеманның китаплары басылып чыккан. Әле менә минем алдымда хәзер бу китапларны беркемнең дә күргәне юк әле. Булар бер генә экземплярда сигнал вариантлары дип әйткәндә, менә бу Мәрзия Фәйзуллина, ул безнең гомере буена балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән, аның шигырьләрен, аның җырларын инде берничә буын белә торгандыр, шуның китабын әзерлибез. Шулай ук булар музыкаль китаплар булачак. Менә Өч кыз, бу татар халык әкияте бит инде. Моны башлангычта укыган вакытта уку китабына да кертелгән иде ул. Менә шундый диалоглар белән. Менә тавышы да бар аның. Шундый китаплар, классикларга да мөрәҗәгать итәбез. Хәзерге заман авторларына да, хәзерге заман авторларыннан узган ел проза китаплары чыкты, хикәяләре Алина Бикмуллинаның, Рөстәм Галиуллинның мәсәлән. Шул ук вакытта аның белән параллель рәвештә чыкты классигыбыз Гадел Кутуйның китабы. Шагыйрьләрдән Юлдыз Шәрәпованың китабы чыкты, менә бу ел тагын чыгарга әзерләнә. Күптән түгел генә Факил Сафиянның китапларын яңадан бастырып чыгардык. Балалар әдәбиятының башы булып, балалар авыз иҗаты тора. Тәүге тапкыр туган телен, көен, моңын сабый бишек җырлары аша ишетә. Соңрак аларның эчтәлеген аңлый башлый. Әкиятләр, җырлар, табышмак мәкалләр һәм гомумән милли фольклор байлыгы яшь буынны тәрбияләүдә зур роль уйный. Халык авыз иҗаты балаларда кичкенәдән өлкәннәргә ихтирам, табигатькә мәхәббәт, бер-берсенә карата теләктәшлек, рухи сафлык, хезмәтне ярату, саклану хисләре тәрбияли. Әдәбиятны юкка гына тормыш дәреслеге димиләр. Матур әдәбият әсәрләре, тәрбияви эчтәлекле китаплар белән танышу аша бала хыялланырга, иҗат итәргә, башкаларның борчу шатлыкларын, рухи халәтен аңларга өйрәнә, әдәп, әхлак кагыйдәләрен, тормыш тәҗрибәсен үзләштерә. Баланы китап белән таныштыру ни кадәр иртәрәк башланса, аның үсеше шул кадәр уңышлырак була. Нәни бала үзе укый белмәгәнлектән, уку өчен матур әдәбият сайлау тулысы белән өлкәннәр җилкәсендә. Сабыйларга кул астында булган теләсә нинди очраклы текстлар укырга ярамый. Әсәрнең бала өчен кызыклы, аңлаешлы, үз яшенә туры килгән, тәрбияви эчтәлекле булуы мөһим. Татар балалар әдәбияты турында сөйләшкәндә шуны сызыклап үтү зарур. Аның тематикасы милли менталитет белән тыгыз бәйләнештә. Балалар язучылары әсәрләрендә милли үзенчәлекләрне, халыкның холкы, аңа гына хас сыйфатларын, гореф-гадәтләр һәм традицияләрне еш һәм тыгыз яктырталар. Мисалга, татар халык легенда һәм риваятләренә, әкиятләренә нигезләнеп язылган күп кенә әсәрләрдә туган ил һәм ватанпәрвәрлек, тарихи темалар, милли үзенчәлекләр аша үткәрелә. Вакыйгаларда татар милләте вәкилләре өчен горурлык сизелә. Фәйрүзә ханым Мөслимова иҗат иткән әлифбада да шушы үзенчәлекләр шагыла. Күпләр аны журналист буларак беләдер, ләкин талантлы шагыйрә булуын да искәртеп узмый мөмкин түгел. Башта әлеге әлифба дини форматта басылырга тиеш була. Автор аны шулай әзерли дә, ләкин чыгар вакыты җиткәч үзгәрешләр кертелә. Китапны заманча итеп чыгарырга булалар. Ана балалар редакциясында Айсылу Галиева инде, шулай ук бер яшьлек бит инде ялкындабыз аның белән. Ул инде бик әйбәт рәссам да тапты, менә хәзер әйтә алмыйм инде исемен. Бик матур итеп менә шулай ук рәссамнан бик нәрсә, күп нәрсә торадым бит инде. Бик әйбәт, бик матур итеп рәсемнәр ясады ул. Балаларны кызыктырырлык китап булды ул. Шуннан бу икенче куплетлары чыкмады инде. Ярар. Шулай итеп беренче куплетлары белән булса да, ул менә шулай итеп очраклы рәвештә килеп чыккан китап булды ул.
Балалар өчен язылган әсәр игътибарны җәлеп итәрлек, уйландырырлык, сыкландырырлык булырга тиеш. Сабыйларга яхшы әсәр иҗат итү өчен әдипнең бала психологиясын тыюы, эчке дөньясы сабыйларча самими, сау булуы аеруча да мөһим. Әгәр ул бала кебек уйламый икән, димәк аның күңелен яулый алмаячак. Балалар әдәбияты үзлегеннән генә туган айрым, үз эчендә генә яши торган мөстәкыйль әдәбият түгел. Ул гомуми әдәбиятның бер тармагы. Кичкенәдән әдәби әсәрләр белән тәрбияләнгән бала үсә төшкәч, яшүсмерләр, соңрак зурлар өчен язылган әдәбиятка күчә. Димәк, балалар әдәбияты кешенең белемгә, интеллект үсешенә омтылу юлындагы тәүге адымы, старты булып тора. Шуңа да аның сыйфатлы, үтемле булуы аеруча да мөһим. Балалар китапка бирегеп укысын, кече яшьтән әдәбиятны яратсын, киләчәктә белемле шәхес булып формалашсын өчен тагын нинди факторлар кирәк? Бу хакта Гомерен ялкын журналына багышлаган күренекле шагыйрәбез Фәйрүзә Мөслимова сөйләр. Балалар әдәбияты укучы баланы гына түгел, язучы журналист яки әдипне дә илһамландыра ала. Бу фикерне 30 елдан артык ялкын журналында эшләгән шагыйрә Фәйрүзә ханым Мөслимова җиткерде. Аның чагыштырып карарлык җирлеге дә бар. Яшьлегендә 3 ел Яшь Ленинче газетасында эшләп ала. Ләкин узакламый авиация заводының матбугат хезмәте буларак эшләп килүче газетага китә. Бирдә профсоюз эшчәнлеге, заводның уңышлары, эшчеләр тормышы турында яза. Әмма язмаларын укыганда балаларның шатлыклы йөзләрен хәтерләгән Фәйрүзә ханым бу бәхетле мизгелне оныта алмый. Җаны матур әдәбиятка, балаларның самими язмаларына сусый. Нәтиҗәдә кире әйләнеп тә кайта. Бу юлы инде ялкын журналына урнаша. Завод син язсаң да эшли, язмасаң да туктап калмый. Тик балалар матбугатында эшләү шуның кадәр нәтиҗәле иде. Синең һәр язган сүзеңне отып алалар, сеңдереп баралар. Аларның редакциягә язган хатлары аерым бер тарих дияр идем. Шуның кадәр ихлас, самими, эшкерсез итеп балалар гына яза ала дип сөйләде Фәйрүзә ханым. Бүгенге заман балаларында әдәбиятка мәхәббәтен ничек тәрбияләргә соң дигән сорауга да җавап бирде ул. Кичкенәдән аларга китаплар укырга кирәк. Әлбәттә, әкиятләр укырга кирәк. Менә мин сине менә булай тәрбиялим дип түгел, ул табигый рәвештә булырга тиеш китапка мәхәббәт. Үзем менә балаларны үстергәндә, ничек дип әйтим, ул вакытта бит инде гаджетлар заманы түгел. Менә минем улым Илдар инде 3нче класска хәтле бик мавыгып укып китә алмады ул. Ул 3нче класста укганда менә шундый бик әйбәт китап чыкты. Татарские народные сказки. Русча чыкты ул, менә шундый зур. Һәм бөтен әкиятләр шунда. Аны бик зур блат белән генә дигәндә, безнең редакциядә инде шундый китапны сатып алдык. Ул 5 сум торадыр, бик күп бәя иде ул вакытта. Менә шул китапны кызыксынып, аның рәсемнәре дә бик матур. Китапның рәсемнәре матур булу балалар өчен бик мөһим. Шул хәтле художникларның талантлы булуы бик мөһим. Менә шуннан шул китапны укып чыкты ул. 9нчы, аннары укып китте. Башка китапларны да укып китте инде. Кызыгып, аннары 1001 ночны укып чыкты ул, бүтән томнарын. Менә шулай мавыктырга кирәктер инде ул. Балаларга эстетик тәрбия бирү һәм аларда әхлак сыйфатлары булдыруда татар балалар шигъриятенең роле шиксез зур. Балачак әдипләреннән Шәүкәт Галиев, Роберт Миңнуллин шигырьләренең берсен генә булса да белмәгән бала бар микән? Юктыр мөгаен. Кайсыбыз гына балачакта мин Шәвәли шук малай, үткен малай, ут малай дип Шәүкәт абыйның Шәвәли турындагы шигырьләрен «Өнеккәш кирәк миңа, бер иптәш кирәк миңа» дия Роберт абый шигырьләрен кабатлап йөрмәгән икән. Шагыйрьләр Равил Фәйзуллин, Ринат Харис, Илмира Шәрифуллина, Фәнис Яруллин, Рафис Кырбан, Ләбиб Лирон әсәрләрдә һәр кемгә таныш. Аларның шигырьләре балаларның күз аллавын киңәйтә, әйләнә-тирә дөньяга эстетик мөнәсәбәт формалаштырырга ярдәм итә. Абдулла Алиш, Рабит Батулла, Ризда Вәлиева, Фәнис Яруллин, Әхәт Гафар һәм башка язучыларның кызыклы һәм мавыктыргыч әкиятләрен тыңлап, балалар уңай һәм тискәре сыйфатларын аерырга, әкият геройларының уй-хисләренә, эш гамәлләренә тиешле дөрес бәя бирә белергә, мәрхәмәтле, рәхим шәфкатьле, ярдәмчел булырга өйрәнәләр. Әнәниләр тормышын, табигать дөньясын матур төсмерләр белән чагылдырган әсәрләр балаларда тереклек ияләрен яклау, аларны саклау, үзара ярдәмләшү, хезмәт сөючәнлек тәрбияләр.
Балалар әдәбияты турында сөйләшкәндә Татмедиа бинасында урнашкан балалар өчен иҗат итүче Ялкын, Сабантуй, Салават күпере журналлары хакында әйтми калу дөрес булмас. Бу басма матбугат чараларының тарихы да искиткеч бай. Алар яшь укучыга яңалык кына җиткереп калмый, күренекле әдипләр белән дә таныштыра, балаларда милли рух тәрбияли, гореф-гадәтләрне исенә төшерә, аңлата. Бүген алар укучыларына кызыклы да, файдалы да булу өчен интернет платформаларда эшли башлаган. Татмедиа Junior проекты кысаларында 30 видео канал дөнья күргән. Биредәге һәр видео язма 70 мең тирәсе карала. Димәк, алар яшьләрдә кызыксыну уята алган. Иң мөһиме, алар һәммәсе дә татар телендә, татар яшьләре өчен. Ялкын журналы ул яшь журналистларга, яшь каләм әһелләренә, яшь әдәбият сөючеләргә бер мәйданчык булып тора. Һәм без бу традицияләрне дәвам итәбез. Бүген көндә дә яшь журналистларга безнең үзебезнең остаханәләребез ачык дип әйтгәндә, ул журнал битләрендә язма рәвештә язмаларын кабул итәбез. Һәм алар үзләре биргән темаларны, үзләре теләгән темаларны тәкъдим итеп язмалар язалар. Иҗатка килсәк, мин әдәбият турында хәзер сүз итәм инде. Шигырь, хикәя, чәчмә әсәрләр, башка төрле, башка жанрдагы аларны да без кабул итәбез. Тик менә шундый тенденция күзәтелә. Яшьрәк булган балалар, башлангыч һәм урта сыйныфлар, алар активрак, ә инде үсә төшкәч, үсмер чакта инде чыгарлы сыйныф укучылары пассиврак була башлый. Шуңа күрә ялкын аудиториясе үсмерләр булган күрә бездә шушы әдәбият белән кызыксынучылар ул кадәр күп түгел дип әйтергә инде. Без ул максатны әлбәттә күздә тотабыз, шуның өстендә эшлибез. Ничек килеп чыга, анысы инде киләчәк күрсәтә. Туган телне саклау һәм үстерү көнүзәк мәсьәлә. Чөнки телнең яшәеше, үсеше халыкның аны көндәлек тормышта ни дәрәҗәдә куллануына бәйле. Туган тел бала тугач та үзләштерелә башлаган олы хәзинә. Әдәбият исә телне саклауда, киләчәк буыннарга җиткерүдә төп көчләрнең берсе. Үз телендә китаплар укыган, әкиятләр, җырлар тыңлаган бала милләтенә битараф була алмый. Без бала чактан «И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы» дип Тукайны кабатлыйбыз. Туган тел төшенчәсенә зур мәгънә салынган. Ул әти-әни, туган җир, ватан сүзләре белән бер үк дәрәҗәдә бөек, изге сүз. Бала ул бит инде тәпи йөри башлаганнан башлагач юк инде иҗатка тартыла. Каләм тота аламы, юкмы, рәсемнәр ясый башлыймы? Һәм бу рәсемнәрне без инде иң кичкенә яшьтәге балалардан да Салават күпере журналында кабул итәбез. Һәм ай сайын безнең укучыларыбызның иҗаты менә шундый матур итеп журнал битләрендә дөнья күрә. Рәсемнәрне, шулай матур итеп шигырьләрне, хикәяләрне без инде балаларның Сабантуй журналында кабул итәбез. Чөнки монда Сабантуй укучысы, ул инде мәктәп укучысы, ул аның фикере бар, әйтер сүзе бар. Дөньяга шигырьләр, хикәяләр, матур әкиятләр безнең балалар шулай язып җибәрәләр һәм без аларны ай сайын журналыбыз битләрендә бастырабыз. Балалар инде шул иҗат җимешләрен күреп, тагын да аларның иҗат итәргә теләкләре үсә. Шулай алар бит менә мине республика басмасында бастырып чыгардылар дигән шатлык белән алар тагын да иҗатка тартылыр дип ышанабыз. Бүген язма матбугат актуаль түгел. Балаларны гаджетлардан, интернет чыганаклардан айырып булмый дип сөйләнәбез. Дәрес әзерләгәндә дә китаплар һәм китапханәгә мөрәҗәгать итмиләр, интернеттан гына сорауларын җыялар. Шушындый катлаулы вәзгыятьле чорда газета һәм журналларның әһәмиятлелеген ничек саклап калырга дигән сорау да һәр җирдә яңгырый шикелле. Ләкин Сабантуй һәм Салават күпере журналларының баш мөхәррире Зилә Хөснетдинова бу сүзләр белән килешмәвен белдерде. Бүгенге көндә менә июль санын журналларның әйтеп китәм тиражларын Салават күперенең 12500 балага җибәрдек, ә Сабантуйны 8000 балага. Димәк, безнең балалар басмаларының менә гомуми тиражы ай сайын 20 мең тере бала безне көтеп алып, ай сайын укый, языла һәм үзләренең иҗатларын да җибәрәләр әле. Татар балалар әдәбияты әсәрләренең стиле специфик үзенчәлекле. Әсәрләрдә милли исемнәр, халык көнкүрешендә кулланылучы сүзләр, шулай ук аңа гына хас символизм бар. Һәр әсәрдә диярлек бер предмет яки образ үзендә аерым бер символик мәгънә йөртә. Алар нигездә яхшылык, хаклык һәм матурлык төшенчәләрен яктырта.
Шулай итеп, татар балалар әдәбияты традицион да, специфик үзенчәлекле дә. Ул әдәби һәм мәдәни мирасының бер өлешен, бөтен кешелек кыйммәтләрен үзендә саклый. Әлеге кыйммәтләр балалар аңын гуманлы итү, кечкенә шәхесне тормыш юлын дөрес сайларга өйрәтү өчен тудырылган. Ә хәзер игътибар экраннарга. Салаватикларның чыгышын карап үтик. Шума үрдәк, шума кыз, шума үрдәк, шума кыз. Бирән күлне ярата, шу ярата. Бирән күлне ярата, шу ярата. Була дүзенә, иптәш эзли, була дүзенә, иптәш эзли. Белмим кемне ярата, шу ярата. Белмим кемне ярата, шу ярата. Ул әйшәне ярата, шу ярата. Ул әйшәне ярата, шу ярата. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Нәтиҗә ясап шуны әйтәсе килә. Җәмгыятьтә балалар әдәбиятына игътибар зур һәм тиешле дәрәҗәдә булсын. Язучылар тарафыннан заманча, кызыклы әсәрләр иҗат ителсен. Әти-әниләр бала тәрбияләүне әдәбият белән берлектә алып барсын иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Без бүген балалар әдәбияты, әдәбиятның балага йогынтысы, телне саклау һәм үстерүдә балалар әдәбиятының өлеше хакында сөйләштек. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина иде. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне тенҗе путмейді. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.